Людмила Зайчикова үз мәшгуль, аңа күп функциялы үзәккә еш мөрәҗәгать итәргә туры килә. По своей работе очень часто приходится Үз обращаться. эшем буенча күп функциялы үзәккә еш мөрәҗәгать итәргә туры килә. Хәзер бик уңай төрле инстанцияләргә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Үзәккә киләсең, гариза калдырасың, кирәкле хезмәтне аласың. Написали заявление. В данный момент МФЦ Хәзерге вакытта Нурлатның күп функциялы үзәгендә 251 төрдә хезмәтләр күрсәтелә. Арада еш кулланганы, күчемсез милеккә хокук теркәү, паспорт һәм машина йөртү таныклыгын алмаштыру, шулай ук юридик затлар, шәхси эшмәкәрләрне теркәү һәм учеттан төшерү. и снятие с учета юридического лица. Күп функциялы үзәктә хезмәт күрсәтүнең яңалары өстәлеп тора. Самыми востребованными. Соңгы 2 айда иң күп мөрәҗәгать балалар өчен түләүләр буенча булды. 3 яшькә кадәрле балаларга 5000 сум түләү буенча 56 гариза кабул ителде. 3 яшьтән алып 6 яшькә кадәр 228 гариза керде. 3 яшьтән алып 7 яшькә кадәрге балаларга ай сайын түләнелә торган акчаларны алу өчен 45 гариза кабул ителде. Хәзер шәхси эшмәкәр булып теркәлү өчен кирәкле документлар исемлеге кыскарган. При приеме заявителей Шәхси эшмәкәр булып теркәлү өчен гариза кергәндә күп функцияле үзәк хезмәткәре үзе үк паспорт күчерелмәсен раслый. паспорта. Бер тәрәзә принципы да гамәлдә. Заявитель Вадим Присяжный. Гариза бирүче бер вакытта берничә хезмәт күрсәтүне сорап гариза яза ала. Мәсәлән, бала туа икән, СНИЛСны әзерләү, инынын алу өчен. Аннан соң барлык әзер документларны сез үзәктән ала аласыз. Получите уже у нас. Бик җайлы һәм вакытта яңа кала. Гражданнарга күп функцияле үзәк хезмәтләренә файдалану өчен гаризаларны дәүләт хезмәтләре порталы аша бирергә мөмкин. Бүгенге вәзгыятькә бәйле биредә көненә 150 кешене кабул итәләр. Саклану чаралары күрелә. Нуратта күп функцияле үзәк атна дәвамында эшли.